Театр журналисты нинди булырга тиеш. Тинчурин театры Татарстан мәдәният министрлыгы белән берлектә милли драматургия һәм театр журналистикасы буенча беренче алкыш театраль лаборатория семинары оештыра. Дәресләрдә спектакльләрне дөрес анализлау өйрәтеләчәк. Лаборатория 26-сыннан алып 29 апрельгә кадәр Тинчурин театрында уза. Әзерлек мизгелләрен хәбәрчебез күреп кайтты. Лабораторияда соңгы «Мираж» эскизының репетициялары бара. Авторы Мансур Гыляжев, режиссеры Лилия Әхмәтова. Спектакльнең язмышы семинарда катнашучы журналистларның дөрес бәяләвенә бәйле. Барлыгы 5 эскиз тәкъдим ителә. Алкыш коллаборацион театраль лаборатория семинарының максаты театр журналистларын әзерләү. Төрле өлкәләрдән киләләр журналистлар, һәм алар икенче көнне монда язып чыга башлыйлар. Бардым, карадым, күрдем, монсы ошады, монсы ошамады. Инде ул кайбер журналистлар үзләрен күп белгәнлекләрен күрсәтәселәре киләме белмим. Ләкин төпле, фикерле шушы булган спектакльне бөтен итен сөяген айырып дигәндәй, бөтенләй шуны әйтеп, шушы режиссер әйтергә теләгән фикерләрне тамашачыга җиткезү дигән әйбер юк. Шуңа күрә ул нәрсәдән килә? Ул белмәүдән килә. Театрның коммуникацион стратегиясе, фестивальләр эшен яктырту, арт-тәнкыйтьнең заманча үсеш традициялары. Лекция уку өчен Мәскәү, Питер, Пермь шәһәрләреннән килгән мәртәбәле режиссерлар, тәнкыйтьчеләр, алтын битлек милли театраль премиясе ияләре чакырылган. Лаборатория лекцияларын тыңлаган журналистларга дәүләт сертификатлары тапшырыла. Айзилә Батырханова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.